Без Татар яшьләре көннәре форумына багышланган матбугат конференциясен башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Сөләйманов Тимур Җәүдәт улы, Татарстан Республикасы яшьләр министрының беренче урынбасары, Шарапова Миләүшә Рафхат кызы, Татар Федераль Милли Мәдәни Автономиясе Советы башкарма директоры, Сафина Ләйсән Наил кызы, Идел яшьләр үзәге директоры. Тимур Җәүдәтович, беренче сорау сезгә. Менә сез шушы зур чараның максатлары хакында сөйләп китсәгез иде, нинди максатлардан бу оештырыла, сез нинди бурычлар куясыз? Рәхмәт. Хәерле көн, исәнмесез? Гомумән, яшьләр сәясәтенә килгәндә, безнең төп максат ул әлбәттә яшьләр өчен мөмкинлекләр булдыру. Үзләренең булган идеяләрен, фикерләрен тормышка ашыру мөмкинлеге ул бүгенге яшьләрнең иң зур кыйммәтләренең берсе. Менә шул проектка килгәндә һәм әгәр дә без Идел яшьләре үзәгенең проектлары турында сүз алып барабыз икән, монда бик күп тирән фикерләр алып бара торган, кызыклы проектларын һәр вакыт тәкъдим иткән татар яшьләре бик күп. Ул менә шундый янып торган татар җанлы яшьләр берләшмәсе. Һәм географиягә килгәндә, һәрбер проектның географиясе ул бик зур. Бу проектның да географиясе минемчә шактый һәм тарихы да бик зур. Һәм үзенчәлеге менә шул проектның ул әлбәттә менә төрле төбәкләрдә яшәгән инициатив яшьләр өчен аралашу мөмкинлеген булдыру. Аларның булган шелтәр проектларын яңа дәрәҗәгә үстерү мөмкинлеген булдыру. Бер ул әлбәттә бүгенге заман технологияләре алар безгә бер мөхиттә һәр вакыт элемтәдә булырга мөмкинлек бирә. Ләкин офлайнда, чынлыкта очрашу ул әлбәттә бик кирәкле мөмкинлек, чөнки ул үзебезгә дә яңа мәгълүмат тупларга бирә, һәм яшьләргә дә яңа энергия бирә торган, яңа көч, яңа дәрт бирә торган шундый этәргеч булып тора. Менә сез фотоларны күрәсез, 30-нчы тапкыр юбилей чарасы, 30-нчы тапкыр ул оештырыла, һәм тагын бер максаты аның әлбәттә шул проектның башыннан булган теге вакытта яшьләр, хәзер вакытта әлбәттә күңелләрдә яшь кешеләр, әмма дә ләкин безнең әдипләр, укытучылар, аларның килеп яшьләр белән аралашу шундый территориясын, мәйданчыгын булдыру, шул максатта бар. Бүгенге быел ул үзенчәлекле Татарстан өчен, бөтен халкыбыз өчен, киләсе елда ул год переписи татарча әйткәндә, һәм әлбәттә аны да истә тотарга кирәк, аны да без уйлап менә шул чараны оештырабыз, һәм шул чара безнең уйлавыбызча аның тагын ниндидер өстәмә кыйммәте килеп чыга. Һәм монда килүче яшьләр, алар һәрберсе магнит булып торалар үз төбәкләрендә, 30-дан артык төбәк катнаша. Һәм менә монда бергә җыелышып, фикер алышып, бер-берсенең кызыклы, сыйфатлы проектлары, идеяләре турында
сөйләшеп, алар инде аннары таралышалар туган яши торган төбәкләренә һәм анда үз эшләрен яңа көч белән алып баралар. Чөнки һәрбер менә шул актив катнашучы янында анда 30-ар, 50-60 актив яшьләр катнашалар даими рәвештә аларның проектларында. Менә теге һәм дөресен әйткәндә, менә максатларны шулай дәвам итеп тә була. Минемчә, бик әһәмиятле проект. Шуңа күрә ул менә авырлыкларга карамастан, Ләйсән аны белә, үзе бик әйбәт, чөнки аның беренче даталары июльдә иде, әмма дә ләкин менә шундый авыр ситуация булганга күрә, үзенчәлекле ел әйткәнемчә, без аны менә сентябрь башына Роспотреб белән бергә сөйләшеп, сентябрь башына күчерергә булдык, ләкин үткәрергә. Чөнки, әлбәттә, аның бик көчле инерциясе бар һәм менә бер дулкында булган яшьләр инде 30 ел буе күп кенә икенче, өченче тапкыр килүчеләр дә шактый, әмма алар турында минемчә Ләйсән әйтеп китәр үзе, программасы турында да, катнашучылар турында да. Менә максатларга килгәндә менә шул. Рәхмәт, әле сораулар булыр. Миләүшә Рафкатовна, чиратта сорау сезгә. Менә бу бит инде юбилей елы, анда мөһим үзгәрешләр бардыр. Нинди үзгәрешләр бар, шул хакта сөйләп китсәгез иде, шул уңайдан. Хәерле көннәр. Иң башта мин сезгә безнең җитәкчебез Илдар Ирекович исеменнән сәламнәрне җиткерәсем киләдер. Бу пресс-конференцияда ул үзе катнашырга тиеш, әмма дә ләкин сәбәпләр шундый чыкты, үзе катнаша алмады, әмма дә ләкин әйтәсем килә, менә шул тарихка килгәндә безнең Илдар Ирекович ул иң беренче татар яшьләре көннәреннән башлап ел сайын шул чарада үзе бик актив катнашмаса да, әмма дә ләкин ул һәр вакыт аның йөрәк түрендә дип әйтәсем килә. Чөнки менә һәр даим Идел яшьләр үзәге белән берлектә көн сайын шалтыратышып, аралашып, мөмкин кадәрчә булышып, яшьләр дигәндә инде Илдар Ирековичның безнең һәр вакытта аягы идәндә дип шундый мәкалә дә бар, һәм ул туры килә дә инде. Инде тарихка килгәндә, мин үземдә шәхсән менә шул проект аша безнең милли темага кереп киткән кеше. Мин үзем икенче татар яшьләре көннәрендә башлап җибәрдем, инде катнашып җибәрдем. Һәм дә инде әйтәсем килә, менә шул проект татар яшьләре көннәре, ул әлбәттә 30 ел эчендә төрле формаларда да уздырылды, төрле яшьләр дә булды. Анда максатлары иң беренче татар яшьләре көннәрендә аерым ниндидер булды. Хәзерге заманда инде әлбәттә яшьләр дә үзгәрә, безнең җәмәгатьчелек тә үзгәрә, дәүләт тә үзгәрә, һәм дә инде проблемалар да, ниндидер сораулар да әлбәттә инде бүтән. Әмма дә ләкин әйтәсем килә, менә Тимурны да бик яхшы аңлыйм. Әлбәттә, менә иң беренче чиратта менә шундый проект 30 ел дәвам итә, һәм иң беренче елларда әлбәттә инде анда дәүләт берничек тә булышмаса, инде 95-нче елдан менә безнең республикада яшьләр эшләре һәм балалар һәм яшьләр эшләре дәүләт комитеты булганнан бирле ул проект безнең дәүләт карамагына күчте, һәм дә инде ел сайын ул дәүләт булышлыгы белән шулай проектлар аша да инде.
Тагын нәрсә әйтәсем килә идрем. Шуңа күрә һичшиксез безнең министерствога да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Идел яшьләр үзәгенә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки алар менә елдан-ел шул яшьләрне туплап, барлап, аларга көч, дәрт биргәнгә өчен, менә Тимур әйткәнчә, алар менә монда татар яшьләре көннәрендә бәлки 4-5 көн булганга карамастан, алар инде барыбер үзләренә ниндидер көч, дәрт алып, үзләренә кайтып, үзләренең ниләренә кайтып, тагын да менә шундый ел дәвамында эшли торган ниндидер актив позицияга ия. Ия. Пока бәлки Ярый. ия. Лейсан Наиловна, сез белән таныштырып китсәгез иде программасы белән быелга һәм бәлки теге кеше аеру дип әйтмәсәгез, аерым делегатларны да атап китсәгез иде, иң актив һәм сез ни сәбәпләрне чакырасыз, бәлки әйтеп китерсез шуларны да. Хәерле көн барчагызга да. Беренчедән минем быелгы делегатлардан түгел, ә инде 30 еллык менә шушы хәрәкәтнең ветераннары булган кешеләрдән башлыйсым килә, чөнки быел шундый матур бер күренешкә үзем үз күзләрем белән күрдем. Менә 90нчы елларда әлеге хәрәкәтне башлаган кешеләр, хәзер бит инде бөтен кеше җиңел генә төркемнәргә WhatsApp'та, Telegram'да җыела. Менә WhatsApp'та аерым төркем булдырдылар һәм бүгенге көндә анда 60-тан артык кеше. Һәм белсәгез иде, андагы архив, һәр кешенең шәхси архивларында сакланган фотолар, кемнәр килгән. Хәтта, мәсәлән, шул икенче татар яшьләре көннәрендә катнашкан 5 төрек егете, аларны Рошания апа аерым табып, хәтта Азатлык сайтында менә дигән бер материал да бастырып чыгарды. Алар менә беренче мәртәбә Татарстанга килгәннәр, төрек егетләре һәм хәтта берсе татар кызына да өйләнгән. Һәм менә шул рәвешле ветераннар җыелыша, күрешә, һәр даим аралашып тора һәм бу тагы бер кат татар яшьләре көннәренең бу ниндидер теге форум гына түгел, бу чын мәгънәсендә хәрәкәт, чөнки кешеләр монда гомерлек дуслар таба, гаиләләр кора һәм хәтта татар яшьләре көннәрендә кавышкан кешеләрнең балалары да бүгенге көндә әлеге хәрәкәттә катнашучылар бар. Бу аерым зур сөенеч. Һәм быелгы тагын бер шундый матур яңалыгыбыз 90нчы еллардагы ветераннар аерым җыелса, 2000нче елларда актив булган егетләр, кызлар хәтта безгә зур бүләк ясап, Волга яшьләр үзәгенә үзләре килеп, ахыргы көннәрдә безнең белән булырга планлаштыра. Анда якынча 20-30 кеше шулай ук җыелды. Булар шулай ук бөтен Россиядән җыелалар, Чиләбедән, анда Самарадан, Астраханнан җегетләр, кызлар бар. Шуңа күрә аерым менә шундый 10 еллык дулкыннар бар. Алар татар яшьләре көннәрендә бүген инде яшьләре 30дан артып китү сәбәпле катнаша алмасалар да, алар һәр даим үзара элемтәдә һәм безнең белән дә шул исәптән элемтәдә. Программага килгәндә инде татар яшьләре көннәре быел 5 көн дәвамында узачак. 2 сентябрьдән 6-сына хәтле безнең 180 делегат катнашу көтелә Россиянең 32 төбәгеннән һәм Татарстанның 17 районыннан. Заявкаларны без кабул иттек. Шуңа күрә бу 5 көнгә бик тыгыз программа төзелде. Безнең татар яшьләре көннәренең үзенчәлеге дә шунда. Делегатлар белән бергә мастер-класслар алып баручы татарның олуг шәхесләре, татар теле, тарихчылар, артистлар һәм башкалар яши. Һәм менә шушы көннәр дәвамында алар 24 сәгать дәвамында үз белемнәрен, үз фикерләрен яшьләргә җиткереп торырга әзер һәм шуңа күрә быел да шулай булачак. Әмма дә ләкин без татар тарихын аерым дәрес итеп программага чыгардык, чөнки тарих дәресләре чыннан да җитми. Моны яшьләр үзләре һәр вакыт әйтеп килә. Берничә тарихчы параллель рәвештә яшьләргә татар тарихы дәресләре укытачак һәм аннан соң инде шундый вертушка форматында, ягъни 1 сәгать эчендә яшь кеше үзе кайсы теманы сайлый, шул мастер-класска эләгә алай. Түбәндәге юнәлешләр бар: татар теле, татар шамаиле, кул эшләре, вокал, журналистика буенча менә шундый мастер-классларда катнашу мөмкинлеге булачак. Менә шушы ветераннар белән дә без быел бит инде чит илләр безнең кызганыч катнаша алмый, әмма дә ләкин
безнең Төркиядән, Прагадан, Австралиядән ветераннар белән онлайн очрашу булу көтелә. Билгеле, Татарстанның дәүләт структураларыннан да, министрлар белән дә очрашулар булачак, Аллаһы боерса. Хөрмәтле журналистлар, әгәр дә сезнең әлеге чараларда катнашасыгыз килә икән, рәхим итеп безгә алдан хәбәр итсәгез, без дә сезне Татар яшьләре көннәрендә кунакка көтеп калабыз. Безнең программа белән танышыгыз. Ул безнең без сезгә аны бирә алабыз. Һәм әгәр дә катнашып бу көннәрнең ничек баруы турында яңадан материаллар әзерләнсә, бу тагын да матуррак һәм сыйфатлырак булыр, чөнки безнең белән аралашу ул бер нәрсә, анда килгән делегатларның фикерләре, уй-теләкләре бу гомумән башка дөнья, чөнки аларның һәркайсы аерым проектлар белән килә. Кайбер төбәкләрдән бер оешмадан түгел, икешәр, өчешәр оешмадан килгән төбәкләр бар. Ягъни, мәсәлән, без Әстерханда я булмаса Самарада бер оешма белән генә эшләмибез, 2-3 татар яшьләре оешмасының вәкилләре әлеге 30-нчы татар яшьләре көннәрендә катнашачак. Тагын нәрсәләрне, тагын нинди сораулар бар иде әле, Рамис? Программа турында әйттем кыскача гына. Аерым делегатлар. Айрым делегатларны, аларның һәркайсын саны китсәң, менә 32 төбәктән һәркайсын аерым алып күрсәтәсе килә. Ни өчен дигәндә, Кырым татар яшьләре аерым, Самаралар аерым, Перемнар иң зур делегация белән килә быел, Аллаһы боерса, 12 кешелек, Новосибирск, Омск, менә һәрбер делегациядә тотып алып күрсәтәрдәй эшләгән эшләре булган егетләр, кызлар бар. Чын мәгънәсендә менә дигән сыйфатлы яхшы проектларны тормышка ашыручылар. Аерым әйтүне мөгаен инде алайса делегатлардан түгел, безнең бит әле татар яшьләре көннәрендә лидерлар билгеләү традициясе дә бар. 2006 елдан менә шундый бик күркәм матур күренеш барлыкка килгән татар яшьләре көннәренең лидеры дигән. Ягъни ел дәвамында иң актив рәвештә эшләгән, үз төбәгендә күп проектларны тормышка ашырган татар яшьләре белән генә түгел, татар балалары белән актив эшчәнлек алып барган өчен ел саен без менә шундый татар яшьләре көннәре лидеры дигән исемне бирәбез. Былтыр аны Омск өлкәсенең Тойчы авылыннан Наилә Галиева әлеге исемгә ия булды. Шуңа күрә алар да бар, алар да Аллага шөкер, кемдер инде иҗтимагый тормыштан бераз гына читләшкән булса да, әмма дә ләкин быел менә килергә планлаштыралар. Күрешербез, очрашырбыз, бәлки үз фикерләрен, теләкләрен яшьләргә алар да җиткерер дигән өметтә калабыз. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Рәхмәт. Хәерле көн, Татар-Информ, Гөлүсә Ибраһимова. Үткән елны сездә бер башка милләт кешесе катнашкан иде. Быел башка милләттән катнашучылар булачакмы? Былтыр ул башкорт егете безнең. Быел ул егетләр бик актив рәвештә куштауны саклау акцияларында катнаштылар. Шуңа күрә быел юк, андый башка милләт вәкилләре булмаячак, чөнки чын мәгънәсендә 30 еллык ветераннар бик күп, килергә катнашырга теләүчеләр бик күп. Шуңа күрә кызганыч, без быел башка милләт вәкилләре белән инде әлегә практикалар белән уртаклашмаячакбыз, әмма дә ләкин безнең Төркия яшьләр фестивале бар. Анда без әлеге мәсьәләләргә дә тукталырбыз. Шуңа күрә быел татарлар гына булачак. Тагын бармы чаралар? Менә сездә сорыйсы килгән иде. Сез Илдар Ирековичны телгә алдыгыз. Беренче делегатлардан тагын кайсы делегатларны телгә алыр идегез? Кемнәр алар хәзер кайларда эшлиләр? Ветераннардан кемнәрне әйтеп китер идегез? Кайсыгыз әйтә? Әлбәттә инде ул ел саен әйтелә торган кешеләр, Рим Гыйльфанов, Резида Сафиуллина, Рим әлеге вакытта Азатлык радиосында эшли Прагада. Резида Сафиуллина инде безнең университетта, Казан дәүләт университетында. Ирик Гариф хәзерге көндә Австралиядә. Радик Гимаддинов, ул безнең президентыбызның ярдәмчесе. Лейла Гафарова, ул да хәзер аппарат президентта эшне алып бара. Сәгыйть Хәйри, ул Төркиядә шулай ук журналист булып эшен дәвам итә. Анда инде бөтенсен Гөлнара Зиятдинова, ул күп еллар монда Нижнекамск шәһәрендә яшәп,
хәзер балаларын үстереп үзе Төркиягә китте. Нәрсә әйтәсем килә? Барыбер инде беренче татар яшьләре көннәрендә катнашкан гына кешеләр түгел, безнең гомумән менә татар яшьләре көннәрендә катнашкан балалар, яшьләр, ул гомумән бик актив позициядә торган яшьләребез. Һәм дә инде алар ничек дип әйтим инде, бәлки алар милләт эшләреннән бераз читкәрәк киттеләр, әмма дә ләкин алар үз активлыгын югалтмаган һәм дә инде алар барыбер шундый иң алдынгы рәтләрдә үзләренең регионнарында эшләр алып баралар. Рәхмәт, Айылс. Алсу Сәләхова, Идел журналынан. Менә яшьләр бит инде ул ничектер киңрәк төшенчә, монда яшь чикләүләре ничәдән алып, ничә хәтле дигәндәй. Шул турыда да аңлатып үтсәгез иде, кемнәр монда катнаша? Ләйсән сез. Без чакыру буенча 18 яшьтән алып 30 яшькә хәтле, хәзер бит инде 35 яшькә хәтле дип барабыз яшьләрне. Әмма ләкин менә 35 яшькә әгәр дә дәүләт думасы яңа законны кабул итсә, 35 була. Безнең яшь гаиләләр турында сүз алып барганда, анда безнең программалар 35 яшькә хәтле. Я фән өлкәсендә эшли торган яшьләр, алар да 35-кә хәтле. Булай закон буенча, Татарстан Республикасы законы буенча 30-га кадәр. Ләкин монда бу бит аерым проект, шуңа күрә монда без әлбәттә аңлыйбыз олырак яшьләрдә катнашуына без уңай карыйбыз. Чөнки алар менә өстәмә кыйммәт монда бирә ала менә шул программага. Чөнки бик мөһим дөрес мөхитне булдыру менә шул 6 көнгә. Ул бит 6 көн килделәр, катнаштылар, менә ни хәтле сыйфатлы мөхитне булдыра алабыз, шул кадәр аларның аннары активлыгы да булыр. Һәм тагын бер бик мөһим максаты, ул әлбәттә шул татарча әйткәндә сферичысы. Кем нәрсә белән яши, кем нәрсә белән кызыксына, кемдә нинди яңалыклар, кемдә нинди кызыклы фикерләр бар. Һәм хәзер безнең бар, стратегиядә бар. Шулай бит безнең бар аерым комиссия оештырылган президент карары буенча. Һәм күп кенә тел мәсьәләләре. Һәм әлбәттә менә шул әңгәмәләрне, дискуссияләрне алып барыр өчен безгә кирәк бик көчле уйлый торган яшь 18-дән 30-га кадәр. Һәм шулай ук бераз олырак остазлар. Менә шуңа күрә менә шул проектта төп аудитория 18-дән 30-га хәтле булачак. Иң яшь һәм иң өлкән делегатка ничә яшь? иң яшь делегатка 18, иң өлкән делегатка хәзер ветераннарны карыйкмы, я булмаса менә катнашучы делегатлар. Илдар Ирикович һәм олырак та минемчә, ләкин аларның статусы делегат түгел, ул устаз. Алар устаз булып килә. Чакырылган делегатлар турында сүз алып барырга кирәк. Делегатларга килгәндә анда чынлап менә 36-37 яшьлекләр бар. Ай. Менә 9-нчы камил рәвештә татар телен белүчеләр генә катнашамы һәм шул рәвештә чаралар 9-нчы татар телендә генә алып барыламы? Һәм икенче сораганда әйтеп үтәсем килә. Җан исәпкә карата инде ул чаралар үтәчәкме? Һәм Әстерхан якларыннан, Себер якларына катнаш булучы татарлар буламы анда? Әстерханнан да, Себердән дә татарлар була. Әлбәттә, җан исәп турында без аерым лекториялар форматында сөйләшәчәкбез, фикер алышачакбыз. Ничек итеп милли бергәлекне сакларга, җан исәп вакытында татарларның Россиядә сан ягыннан икенче милләт статусын югалтмау турында да сүз әлбәттә алып барылачак. Беренче сорауга кайтканда, юк, бүтән делегатлар да татар телен кызганыч белми. Без аларның анкеталарын җыйганда, сезнең татар телен белү дәрәҗәгез дигән сорау бар анда. 4 өлешкә бүленгән һәм билгеле шактый җегетләр, кызлар татар телен гомумән белми. Шуны да әйтәсем килә, ул хәтта беренче татар яшьләре көннәрендә дә булган, аның үзенең бер кызыгы бар.
Беренче татар яшьләре көннәрендә русча әйткән сүз өчен аерым бер 10 тиен сала торган сауыты булган, ягъни кемдә кем урысча сөйләшә, шул кечкенә генә штраф түли. Юк. Ул 10 тиеннәр күптән беткән, кая киткәнен белмибез. Әмма дә ләкин бу чынлыкта да зур шундый проблема, чөнки чит төбәкләрдә татар теле дәресләренең дә никадәр икәнлеген үзегез дә бик яхшы беләсез. Алар юк дәрәҗәсендә. Балалар бакчасында да, мәктәптә дә, университетлар турында сүз дә алып барып булмый. Әмма дә ләкин менә шушы көннәргә егетләр, кызлар белән мастер-классларга чакырылган барлык спикерлар билгеле, мөмкин булган кадәр алар белән татарча аралашырга тырышачак. Ләкин Шул җыенның, менә шул проектның максаты ул 5 Шул җыенның һәм шул проектның максаты 5 көн дәвамында татар телле яшьләрне җыю түгел, татар җанлы яшьләрне җыю. Әлбәттә, икесе дә туры килсә, икеләтә шәп. Ләкин бер күпме процент белми торган булса, ләкин алар тагын да үзләре өчен белгән булса идем дигән фикер белән кайтсалар, менә сиңа сайт та бар, ана теле дә бар, өйрән, мөмкинлекләр җитәрлек. Һәм яхшы дәрәҗәдә, камил дәрәҗәдә белмәгән яшьләр өчен бу практика шулай ук. Алар шул 5 көн дәвамында менә дигән дәрәҗәдә белгән татар телле яшьләр белән аралашып, камилләштерә ала үзләренең телләрен. Тулысынча килешәм Тимур белән. Әйтәсем килә, хәзерге вакытта шул хәтле түбән дәрәҗәдә менә чит төбәкләрдә татар теле белүе, саклауы. Чөнки анда менә бик аз санда балалар бакчалары эшләп тора инде. Ул регионнарга килсәк, ул мәсәлән Башкортстан регионында, Пермдә берничә балалар бакчасы бар. Мәктәпләр тагын да азрак күләмендә. Шуңа күрә без инде оештыручылар буларак яшьләр алдына шундый камил беләсезме, белмисезме, әгәр дә белмисез, сез безгә килә алмыйсыз дип, шундый сүзләр әйтә алмыйбыз. Һәм дә инде әйтәсем килә, әлбәттә 5 көн дәвамында татар теленә өйрәтеп булмый яшьләрне. Әмма дә ләкин вот как бы в целях организаторов всех, это именно дать такой толчок им, чтобы вот до них дошло это. Мәсәлән, минем үземдә дә шундый, ну как бы был такой пример, что из Мордовии просто әнисе теге, улам син барасың, менә бик бардырасым килә сине дип җибәргән ималайын. Но случилось так, что вот этот молодой человек, он просто влюбился в одну девушку Башкортстаннан. Теге кыз инде бик актив рәвештә җырлый да, бии да, стили да, нәрсәдерме. Шул 5 көндән кайткач, сынок, тебе что не хватало, улым, нәрсә, Руслан исеме Мордовиядан, Азизов. Они, мне не хватало знания татарского языка. Купи мне, пожалуйста, словари, купи мне, пожалуйста, там кассеты, у вакытта кассетлар иде инде. Вот я считаю, что вот это уже плюс, это уже ул малай хәзер дә югалып калмаган, теге елны иләнгән. Мордовия кызына, вернее, не Мордовия кызына, Мордовия торган татар кызына, ул татар гүзәле булып чыкты инде шул Мордовия өлкәсендә. Һәм дә инде хәзер менә бала тәрбияләмиләр икән. Көтәләр генә. Алар да инде теге елны безгә менә шундый матур гаилә булып татар яшьләре көннәрендә килеп катнашкан. Вот, то есть, если мы добьемся того, что каждый приехавший на дни татарской молодежи уедет отсюда вот с какими-то задумками, кто-то познание татарского языка, кто-то там, я не знаю, принести какую-то пользу для татарского народа, для, ну, я не знаю, милләт өчен, гаиләсе өчен, әтиәниләре өчен, я считаю, что мы тогда добьемся своей цели. С этого малого мы и будем начинать.
Күпмесе татарча белми дип әйтергә була. Һәм элек ничек иде? 50%-ка якыны бик начар дәрәҗәдә белә. Ягъни беренче, икенче менә устаган иде. Билгеле Татарстаннан килүче егетләр, кызлар, аларның менә белү дәрәҗәсе яхшы. Ягъни без менә шушы Татарстан районнарыннан килгән егетләргә, кызларга алар бит инде башка делегатлар белән 5 көн дәвамында һәрдаим аралашып торачак. Менә алар үз чиратларында тел белүчеләр буларак белмәүчеләр арасында да аны популярлаштырыр, аның кирәклеген ассызыклар һәм татар телен өйрәнергә кирәк дигән фикерне яшьләргә җиткерү өчен безгә ярдәм итәрләр дип ышанып, өметләнеп торабыз. Тәкъдим буларак, бәлки, кем икенче, өченче тапкыр килүчеләр, менә шуларның татар телен белү дәрәҗәсен тикшерергә. Әгәр дә син өченче тапкыр киләсең икән, һәм синең татар телен белү дәрәҗәсе берни дә үсми икән, ну, димәк, без инде теге бераз гына шикләнә башлыйбыз. Нихәтле син дөрестән дә теге кызыксынасың, чын-чынлап менә шундый татар җанлы күңелле. Мөмкинлек бар бит, менә интернетта өйрән, шунда өйрән. Бәлки, менә шундый тәкъдим буларак без аны алдан сөйләшмәдек. Ләкин яңадан әйтәсем килә. Әгәр дә безнең максатыбызның берсе менә татар телен белгән яшьләрне җыю булса иде. Бу җиңел. 180 кешене, 180 баланы республикадан, Россиядән туплап, менә дигән теге сандугачтай сайрый торган яшьләр татарча бөтенесен чыгышларын да ясаган булыр иде. Ләкин бу проектның максаты татар телен белгән яшьләрен җыеп берәр теге спектакль, концерт яисә шундый лагерь уздыру түгел. Ул фикерли торган һәм татарлар өчен, милләт өчен яңа проектлар, идеяләре белән килгән яшьләрне җыю. Аларның төп критерий аларда булган теләк, идея, проект һәм ел дәвамында даими рәвештә үзләренең оешмаларында эшләнгән эш. Менә әгәр дә ул 5 көнгә килеп китү генә түгел, эшли белү һәм теләк һәм шул юнәлештә эшләгән гамәлләре. Димәк, әлбәттә алар безнең белән. Теләк булса, телне өйрәнеп була. 1 елда инглиз телен була да, испан телен өйрәнәләр кешеләр, татарчасы тагын да җиңелрәк. Мөмкинлекләр дә бар. Менә шул. Бу бит лагерь түгел. Һәм татар телен белгән яшьләрне туплый торган лагерь түгел. Бу икенче форматта һәм максатларга ия булган проект. Рәхмәт. Димәк, чаралар татар телендә генә алып барылмый буламы? Әгәр дә алар тулысынча белмәй икән. Ике телле булачак. Ике телле булачак. Әмма дә ләкин әгәр дә мәсәлән спикерлар безнең килеп татарча гына сөйли икән, без аларга теге юк, менә әйдәгез русча күчек дип бер ничек тә әйтә алмыйбыз, ягъни монда бит спикерлардан да тора. Кички чаралар татарча һәм татар телен яхшы белмәгән яшьләр өчен менә бу шундый өстәмә нәрсә әйтим, вызов, татарча ничек вызов. Чакыр дип тәрҗемә ителәр. Белмим, шулай микән? Чакыр, әйтик. Бөтен кеше көлә, кызыксына, менә монда бик кызыклы бер мәзәк әйтелде, бөтен кеше көлә, мин дә көлеп җибәрим әле, әмма дә ләкин мәгънәсен берни дә аңламыйм. Татар теле кирәк. Бигрәк матур кыз. Ничек менә бик шәп татарча сөйләшә, мин ничек килим сөйләшә башлыйм, менә Миләүшә ханым әйткән сүзләренә кушылып, ул тагын өстәмә ниндидер шундый аның өчен тәргиш була татар телендә өйрәнеп. Тагын бер сорау мөмкин булса. Делегатлар нинди принцип буенча сайлана? Делегатларның сайлау принципы ул да булса, аларның үз төбәкләрендә никадәр актив эшләүләре, чөнки без барлык булган иҗтимагый оешмаларга чакырулар җибәрәбез. Һәм алар инде татар яшьләре көннәренә делегатлар итеп, менә шушы егетләрне, кызларны сайлый. Билгеле, кайбер төбәкләрдә аерым регистрация узган
яшьләр оешмалары бар, кемдер татар региональ милли мәдәни автономияләр каршында эшли, кемдер татар үзәкләре каршында эшли. Әгәр дә бер төбәктә 2-3 яшьләр оешмасы бар икән, без аларның өчесеннән дә егетләрне, кызларны кабул итәргә әзер әйтәмчә. Һәм менә шундый мисаллар безнең быелгы татар яшьләре көннәрендә байтак. Самарадан, Сарытаудан, Әстраханнан, Башкортстаннан төрле оешма вәкилләре, делегатлары булачак. Һәм билгеле инде без ел дәвамында алар белән аралашабыз. Квоталар бүлеп биргәндә, аларның активлыгына карап, никадәр дәрәҗәдә күпме проектны тормышка ашырганнар, аларда оешмада ничә кеше бар, кайсы юнәлешләр буенча эшлиләр, менә шундый принцип буенча әлеге егетләр, кызлар сайлана. Рәхмәт. Сораулар бармы тагын? Тимур Җәүдәтович, менә минем сезгә бер соравым бар иде. Яшьләрдә инициатива булсын өчен нишләргә һәм яшьләргә юл кую бездә ни дәрәҗәдә? Менә сез ничек уйлыйсыз? Инициатива яшьләрдә ул бар, һәр вакыт бар. Ләкин аны тыңлау белү бик мөһим. Әгәр дә бер тапкыр син үз инициатива белән килсәң һәм сине ишетмәсәләр, икенче тапкыр килсәң, ишетмәсәләр, монда бар ике юлы. Берсе син икенче җирдә шундый ярдәм эзли башлыйсың. Әгәр дә дәүләттән мөмкинлек бирелми, җитәрлек мөмкинлек. Чемоданнарны аласың да китәсең. Менә шул кызганыч хәлләр булмас өчен безнең күп кенә бүген яңа өстәмә механизмнар барлыкка килде. Шул ук грантлар әйтик. Безнең бар грант для физлиц. Ул аның өчен оешма да кирәк түгел. Әгәр дә синең идеяң бар икән, син шул идеяны проект итеп ясыйсың, безгә җибәрәсең, һәм без күп кенә яшьләр менә шул грантларга ия булды. Бу Татарстанда булган грантлар. Шулай ук бар безнең федераль грантлар. Һәм шул грантларны ытар өчен без оештырдык яңа оешма, аның исеме Татарстан мөмкинлекләр территориясе. Һәм анда төп бурычы менә шул оешманың ул үзләренең идеяләре белән, проектлары белән килгән яшьләргә менә шул проектларны грантларга бирү, грантларда катнашу, экспертиза, катнашуда экспертиза бирү. Һәм менә июль һәм август эчендә, менә шул 2 ай эчендә безнең 10 миллионга якын акча федераль грантларда җиңеп, ул яшьләрнең проектларына килде. Ул бер мисал. Икенче мисал, ул әлбәттә, әгәр дә студентларга киләбез икән, вузларда, анда булган оешмаларны булдыруда ярдәм күрсәтү. Чөнки, ләкин шунда шулай ук аралашу, диалог булырга тиеш. Яшьләр һәм администрация арасында. Менә хәзер әйтик, без йөрибез республика буйлап автобуста. Яшьләр вакыты дигән автобус, аның да төп максаты ул яшьләргә барлык булган мөмкинлекләр турында мәгълүматны җиткерү. Еш кына яшьләр чыгыш ясаганда, менә минем шундый идея бар дип, нишләргә дигән сорауга җавап белмиләр. Җаваплар бик күп. Һәм менә шулай офлайнда да аларга, районга барабыз, аларга сөйлибез булган мөмкинлекләр турында. Һәм икенче әйбер ул әлбәттә челтәрдә, сайтлар аша барлык булган мөмкинлекләр турында мәгълүматны җиткерү. Менә төп бурыч, төп максат ул коммуникацияны булдыру, яшьләрне тыңлау белү һәм аларның булган инициативаларга карата ресурслар табу. Еш кына ул финанс ресурслары түгел. Кемгәдер мәйданчык кирәк, кемгәдер экспертиза кирәк. Һәм күп кенә программалар алар инде бүген бар, һәм димәк менә шул мәгълүматны җиткерү. Менә шулай. Рәхмәт.
Сораулар бармы? Сезнең бәлки үзегезнең җиткерәсе теләкләрегез бардыр. Бик зур рәхмәт. Әйтәсебез килә. Хөрмәтле журналистлар, әгәр дә татар яшьләре көннәренә безгә кунакка киләсегез килсә, рәхим итегез. Без сезне көтәбез. Рәхмәт.